Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм яшәешендә булган кайбер вакыйгалар һәм очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Бурятиянең Усть-Кяхта авылында Алмагачлар татар музее ачылды. Өч милләт тату берләшеп яшиләр. Ә бүген нәкъ менә бу бәйрәмне дә бергә уздыралар. Кыйгы районы Юкәле күлдә Ихлас мәхәлләсе ачылды. Аллаһны танытып, уртабызда дуслык, мәхәббәтне арттырып яшәдек исә, шул вакытта мәчетнең бәрәкәте, изгелеге булачак. Татар теленең Казанның югары уку йортларында кулланышы ни дәрәҗәдә? Татар теле кирәк ул безгә аралашырга, телне онытмаска кирәк, но техник әйтемнәр, техник приемнар, ул уже английский күбрәк. Ревда шәһәренең Дуслык ансамбле халкыбызның мәдәни утравы. Татарлар данын бөтен Свердлов өлкәсенә, бөтен Рәсәй күләмендә бик зур дәрәҗәләргә күтәреп аларны белдерттерәләр, шулай бит? Габдулла Кариев исемендәге театрда тагын премьера. Балаларны кызыксындырыр өчен вау-эффект, үзенчәлекле яңа темалар ачып, шуларга сөйләшәбез. Бурятия Республикасына төшкән юлыбыз күп вакыйгаларны үз эченә алды. Усть-Кяхта авылында Алмагачлар татар көнкүреше музей утары ачылды. Байкал сабан туе узды. Мөһим очрашуларның шаһитлары булдык. Әлеге күркәм вакыйгаларны Ләйсәнә Садретдинова репортажында күрә алырсыз. Һәм яңа матур, нурлы алмагачлар янына рәхим итегез. Исәнмесез, кадерле кунаклар, кадерле якташлар. 300 елдан артык тарихы булган Усть-Кяхта авылында без. Бүген монда зур бәйрәм, татар үзәге ачыла. Билгеле инде, бу Усть-Кяхта авылында 3 милләт тату берләшеп яшиләр. Ә бүген нәкъ менә бу бәйрәмне дә бергә уздыралар. Иң беренче Бурятиягә татарлар ничек килеп чыккан дигән сорау туа. Билгеле инде, алар бу якларга сөрелгәннәр дә. Ә 70 еллар элек чирәм җирләрен күтәрү һәм авыл хуҗалыгын үстерергә дип махсус программа нигезендә килгәннәр. Ул елларда 2 меңләп кешенең 70 проценты татарлар була. Алар үзләре белән туган як хатирәсе итеп алмагач үсентеләре алып килеп утырталар. Шулай итеп, Усть-Кяхта авылында алма бакчасы барлыкка килә. Әтиләрне раскулачили, а әнинең монда эшләргә килгәннәре сугыш вакытында монда калганнар. Бик аңлар. Мин менә бүгенге бәйрәм турында нәрсә әйтә аласыз? Ел саен уздырасыз. Ой, бәйрәм гел ясыйбыз. Йөрәк яна, аяк бии. Мин әйтәм, нинди яхшы зба ясаганнар әкияттән кебек. Еллар узгач, 2017 елда бу матур хатирәне Бурятия татарлары милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчесе ишетеп ала һәм Усть-Кяхта авылында Байкал сабан туе уздырырга булалар. Халык бергә җыелып милли бәйрәмгә әзерләнә, алма бакчасын кабат торгызалар. Усть-Кяхта алмагачлары проекты барлыкка килә. Әйе, алмагачлар утыртабыз, күп булсын, тәмле алмалары булсын. Монда килеп, бу алмаларны җыеп, варенье ясарлык булсын. Балаларга өләшерлек булсын, күпләп. Татарлар яшәгән төбәкләргә барганда яшь алмагачлар утырту хәзер матур традициягә әйләнде. Бүген дә музей ишек алдында Милли Шура рәисе Васил Шәйхразиев һәм кунаклар яшь үсентеләрне утырттылар. Яңа татар йорты инде җиһазландырылган. Монда элек-электән безнең татар халкы көнкүрешендә нәрсәләр кулланылган, барысы да бар. Хәтта менә шушындый пич тә чыгарып куйганнар. Глаза горят. От радости, что мин урыс кешесендә тудым, үстем монда. И хәзер генә аңлый башладым, что мин татар кеше. Мин бик, ничек әйтә, велик народа представитель. Вот сейчас именно чувствую. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Усть-Кяхта авылы, Бурятия Республикасы. Мәчет салу изге эш. Башкортстанның Кыйгы районы Юкәлекүл авылында Ихлас мәхәлләсе ачылды. Әлеге иман йортын булдыруда авылда яшәүче Шамил һәм Разия Шариповларның тырышлыгы зур. Мәчет ачылышында Россия мөселманнарының Үзәк диния нәзарәте рәисе, баш мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин дә катнашты. Ихлас мәхәлләсенә беренчеләрдән булып хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова аяк басты. Озак еллар Сургутта яшәгән Шариповлар гаиләсе туган якка әйләнеп кайткач авылдашларына ярдәм итүне максат итеп куя. 2 ел элек аларның тырышлыгы белән Юкәлекүл авылында төрле милләтнең гореф-гадәтләрен, йолаларын җиренә җиткереп башкарыр өчен махсус йола йорты ачыла. Шамил һәм Разия Шариповлар исә изге эшләрен дәвам итә. Авылга тагын да зур ямь өстәүче Ихлас мәчете төзелә. Авыл халкы бик ышанып, шатланып көттеләр. Ярдәм иттеләр барчасы да. Шариповлар инде ирле хатынлы Разия апа, Шамил абый, алар чыннан да менә килеп бу авылга жан өрделәр. Алар бер вакытта да вакытларын жәлләмичә инде, акчаларын да жәлләмичә, һәр вакытта да менә шул диннәрне, динне күтәрү, халыкка ярдәм итү кебек зур эшләр белән йөриләр. Бүген Юкәлекүлдә 700гә якын кеше яшәве мәгълүм. Иман йортын төзүдә авыл халкы да тырышлык сала. Авыл халкына бик зур рәхмәтлебез, что районда, шулай авылда менә шундый мәчет ачтылар, бик тырыштылар. Кемдер катнашкан, кемдер булышкандар, бөтәһенә лә олы рәхмәтемне үземнең исемдән, үземнең семьянан белдерәм. Бу салган мәчетләребездә, балаларыбызны укыта башлауларыбызда, шушында җыелышып утыруларыбызда, кая булса да телевизорны иттереп, аның алдына каршы иттереп утыру түгел, шушында бергәләшеп, Аллаһ хакында, тормышыбыз хакында, бездән соң да ничек иттереп бару турында сөйләшеп утырап торган булсак, Аллаһның зикре була. Мәчет ачу тантанасында республиканың руханилары катнашты. Баш мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин яңа мәхәлләдә җомга намазын үткәрде. Мәчет гөрләп торырга тиешле. Халык белән фирештәләр катнаша. Балаларны җыеп, дәресләр биреп, Аллаһны танытып, уртабызда дуслык, мәхәббәтне арттырып яшәдек исә, шул вакытта мәчетнең бәрәкәте, изгелеге булачак. Көтеп алынган бәйрәмгә килгән Юкәлекүл халкы шатлыгын яшерми. Биргә җыелган олысы да, кечесе дә иман йортына даими рәвештә килергә әзерлеген белдерде. Кыйгы районы мөселман хатын-кызлары оешмасы исеменнән ошо авылда яшәүче барлык халыкка ла теләкләребез зур, иманлы булһындар, тәүфиклы балалар үстерһендәр, тәрбияләһендәр. Мәчет ачылу безнең авылда бик зур чыгарыш дип уйлыйм мин. Разия апама, Шамил абыйга авыл халкыннан бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле Альфред Дәүләтшин Татарстан Республикасы исеменнән Юкәлекүл Ихлас мәчетенә шамаил бүләк итте. Бу төбәккә һәм бөтен Башкортстанда да бер матур үрнәк, халкыбыз шулай тупланып яшәсен, матур яшәсен. Әлбәттә, үзебезнең динебез, ул безнең гореф-гадәтебездә һәм әлбәттә ата-бабаларыбызның йоласы шул ислам дине белән бәйле. Юкәлекүл туристларны җәлеп итүче киң танылган Әй елгасы буенда урнашкан. Биредә яшәүче милләттәшләребез Ихлас мәчетендә яңгыраган азан моңы авыл халкы белән бер рәттән күп санлы кунаклар күңеленә дә хуш килер дигән өметтә кала. Башкортстанның Кыйгы районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Татарстан Республикасында татар телен үстерү һәм популярлаштыру программалары эшли. Аның үрнәкләрен көллият, мәктәп, балалар бакчалары, төрле мәдәният учакларында күрәбез. Ә югары уку йортларында бу мәсьәлә ничек тора икән? Ачыклык кертер өчен без Казанның югары уку йортларына юл алдык. Казан дәүләт энергетика университеты Идел буе төбәгендә энергетика өлкәсендә белем бирүче бердәнбер профильле югары уку йорты. Ул Мәскәү энергетика институтының Казан филиалы буларак 1968 елда барлыкка килә. Әлеге университетта Россия төбәкләреннән һәм башка чит илләрдән килүче студентлар белем ала. Алар арасында безнең милләттәшләребез дә шактый. Бу югары уку йортын тәмамлаган татарлар техник белән бәйле өлкәләрдә зур дәрәҗәләргә һәм урыннарга ирешә. Элегрәк монда төрле телләр кафедралары да эшләгән, ләкин заманалар барган саен вазгыять үзгәрә. Шуңа да күп еллар дәвамында эшләгән татар теле кафедрасы ябылган. Техникумда бүген уже английский теле кирәк, может быть, уже китайский теле белән уже кирәк инде дә. Чөнки татар теле кирәк безгә аралашырга, татар теле кирәк безгә үзебезнең гореф-гадәтләрне сакларга, татар теле кирәк үзебезнең телне онытмаска кирәк. Но техник әйтемнәр, техник приемнар ул уже английский күбрәк, даже русча да күбрәк английский телдә уже башланды. Моның белән әлбәттә килешми булмый, ләкин республикабызда конституция тарафыннан икенче дәүләт теле булып саналган татар теленә барыбер игътибар бирелергә тиеш. Һәм бу мәсьәләне дә Эдвард Юныс улы татар җанлы кеше буларак кайгырта, төрле татар мәдәни чаралар үткәрә. Ул чаралардан менә Яз гүзәл дигән бездә бик зур мероприятие үтә инде ул. Ул инде 15 ел үтә, без аны ел саен үткәрәбез межвузовский арада. Татарча татар кызлары үзләрен күрсәтәләр һәм менә шул гореф-гадәтләрне, татар гореф-гадәтләрен ничек булганын, ничек аларны сакларга кирәклеген. Шулай ук традиция буларак әлеге уку йортында ел саен театр көне дә була икән. Казанның Кәрим Тинчурин исемендәге театры үзенең спектаклен күрсәтеп китә. Яшьләребезне театр сәнгате аша телебезгә, мәдәниятебезгә якынайта. Менә шушы яшьләребезне тартып, алар аннары үзләренең семьяларын булдыралар, үзләренең балаларын безнең татар телендә барган спектакльләребез белән балаларын өйрәтәчәкләр татар теленә һәм үз балаларын да алып киләчәкләр. Болай гына өйрәтеп татар теле башка кереп бетә алмый ул. Аны менә шушы җыр белән, бию белән, спектакльдә булган монологлар белән һәм артистларның уйнавы белән бергә ул уен формасында башка тизрәк сеңә. Сәлам, кайнеш. Тәмле булсын, я. Гафифә! Килен гафу. Гафифә, бәгърем, син кая? Гафифә. Бәгърем. Менә әле генә бик кызык спектакль карадык. Ул спектакль ул яшьләр өчен шундый бик авыр телдә сөйләнмәгән, җиңел, кызык. Мондый тормышта татар телен кулланасыңмы, еш кулланасыңмы, сөйләшәсеңме? Ну, мин татар гаиләсендә туган, һәм без гаиләдә һәрвакыт татарча сөйләшәбез бөтенебез. Татар булуыма бик шат. Залда татарлар гына түгел, БДБ илләреннән килгән кардәшләребез дә бар иде. Алар да спектакльне аңлап карап утырганнардыр. Татар телен популярлаштыруның бер ысулы да шул Үзәк Азиядән килгән халыклар белән аралашу мөмкинлеге. Энергетика университетында татар теленә игътибарны фәнни яктан да бирәләр икән. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, безнең институтта бер төркем галимнәр озак еллар буенча тел сәясәте белән шөгыльләнәләр. Фәнни яктан, фәнни тикшерү яктан. Һәм дә социологик тикшерүләрне алып барабыз, һәм дә башка телләр белән чагыштырып, һәм башка төбәкләрдә татарларның хәлләрен тикшереп, күп кенә мәкаләләр язып чыккан идек шушы берничә ел дәверендә. Күптән түгел тел сәясәтенә багышланган дәреслек тә чыгарганнар һәм тиздән сәясәттә төрле милли телләрне куллану буенча Бөтенроссия фәнни практик конференциясен дә үткәрәчәкләр. Димәк, техника тармагында да татар теленең, халкының һәм мәдәниятенең киләчәге өметле. Һәм иң мөхиме, ул безнең милли җанлы яшьләребез кулында. Зөһрә Фатыхова, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Алга таба безнең программабызда. Ревда шәһәренең Дуслык ансамбле халкыбызның мәдәни утравы. Татарлар данын бөтен Свердлов өлкәсенә, бөтен Рәсәй күләмендә бик зур дәрәҗәләргә күтәреп аларны белдерттерәләр, шулай бит? Габдулла Кариев исемендәге театрда тагын премьера. Балаларны кызыксындырыр өчен вау-эффект, үзенчәлекле яңа темалар ачып, шулар, шуларга сөйләшәбез. Дуслык ансамбле Свердловский өлкәсе Ревда шәһәрендәге татар мәдәниятенең милли утравы. Әлеге коллектив 30 елдан артык эшли. Аны Татарстанның мәдәният хезмәткәре Нуретдин Камалиев оештырган. Аңа быел 76 яшь тулды. Ул эшен күптән инде яшьләргә тапшырган һәм алар Нуретдин Камалиевның эшен лаеклы дәвам итәләр. 2019 елда коллектив Халык коллективы дигән исемгә лаек булды. Тулырак алдагы видеоязмада. Свердловск өлкәсенең Ревда шәһәре Екатеринбургтан 50 километр ераклыкта урнашкан. Аңа 1734 елда данлыклы җир биләүчеләр, тау сәнәгате эшкуарлары булган Демидовлар династиясе тарафыннан нигез салына. Ревда бүгенге көннәргә кадәр тау металлургиясенең үзәге булып тора. Милләттәшләребез монда эш эзләп килеп төпләнеп кала. Татарстан, Башкортстан, Пермь крае һәм Чиләбе өлкәләреннән килә алар. Шулай ук биредә башка милләтләр дә гомер кичерә. Шәһәрнең гомум халык саны 65 мең кеше дип исәпләнә. Наш город многонациональный, население татарское, да, занимает второе место. И Конечно же, все дружат друг с другом, все доброжелательны друг другу. Проводится очень много мероприятий, как Масленица, как Сабантуй. Они все у нас проводят это таким образом, что никто не подразделяет, да, там русские, татары, там азербайджанцы или еще там другая какая-то национальность. Нет, все уважают друг друга, интересуются, да, традициями, обрядами. То есть вот это очень здорово. Кечкенә генә булган бу шәһәрдә һәрбер кеше бер-берсенә якташы кебек. Ә туган якларыннан еракта яшәүче милләттәшләребез өчен бу икеләтә мөһим. Шуңа күрә дә татар концертларында алма төшәрлек тә урын юк. Әле ул чараларда синең туганнарың, күршеләрең һәм хезмәттәшләрең чыгыш ясаса. Мәсәлән, җирле дуслык ансамблендә кебек. Алар инде 33 ел буе сезнең күңелне күрәләр. Менә Ревданың татарлар данын бөтен Свердлов өлкәсенә, бөтен Рәсәй күләмендә бик зур дәрәҗәләргә күтәреп аларны белдертерәләр, шулай бит? Рәхмәт бик зур. Күкләребез тыныч булсын, бергә булыйк, бердәм булыйк. Шулай концертларга йөрешик, Сабантуйлар китә, шулай бит. Сабантуйларга килегез, рәхәтләндереп, бергәләп ял итәргә язсын. Рәхмәт бик зур. Дуслык ансамбле белән Роза Каюмова җитәкчелек итә. Ул үзе дә милләтара Россия күләм конкурслар лауреаты. 2019 елда аның тырышлыгы нәтиҗәсендә ансамбль халык коллективы статусын ала. Екатеринбургта үтүче Урал сандугачы регионара конкурсларында һәм бик күп башка бәйгеләрдә матур чыгыш күрсәтәләр алар. Мин монда бик озак, 30 ел эш. Минем монда алып килде әтием. Әти минем оештыручы дуслык ансамбленең. Бик озак инде. Яратып йөрисез? Яратып йөрим, конечно. Биим дә, җырлыйм да. Шул кирәк. Шул күңеле үсә. Рәхәт монда. Иң беренче ансамбль Нурдин Камалиевич җыйган чагында килдем. Иң беренче көненнән үк йөргән артисткамын инде мин. И вот до сих пор йөрим әле пока. Бөтен нәрсә. Җыр, бию, көлү, шаяру, как, не знаю, инде азарт спортивный и нравится, охшай инде нәрсә эшләп өйдә утырайым. Монда киләсең, монда күңелләр ачылып китә, йырласы килә, все больше йөресе килә, куртаясы бер дә килмәй. Яңа концерт программаларын май ае мәшәкатьләре дип атаганнар. Уен көлке белән үрелеп барган чыгышларында үзләренең бакча эшләре белән янып йөрүләрен күрсәтте алар. Киләчәккә якты хыяллар кордылар. Берничә фермабыз бар, тавык фермасы, сыер фермасы. Ә инде бер фермабыз Дөбер Шатыр дип атала. Анда инде без куяннар үрчетәбез. Ә инде 5 июньдә Ревда шәһәре үзешчән артистлары үз чыгышлары белән яраткан тамашачыларын Сабантуй бәйрәмендә сөендерәчәк. Нинди генә һава торышы булуына карамастан, ул җирле мәдәният һәм ял паркында үтәчәк. Алия Садыкова, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Мәхәббәт, дуслык, үз асылыңны эзләү һәм иҗат. Бу Габдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында сәхнәләштерелгән Тимур һәм комета спектакленең төп темасы. Режиссер Тимур Шәрәфетдинов Санкт-Петербургта яшәп иҗат итүче Полина Кротыч пьесасына алынган. Әсәрне Кариев театры директоры шагыйрә Луиза Янсуар тәрҗемә иткән. Әлеге куелыш бу сезонның инде 9-нчы премьерасы. Тулырак Эльвира Хөснетдинова сюжетында. Спектакль башланырга санаулы минутлар калып бара. Кариев театры фойесында балаларга фикерләрен белдерү өчен махсус урында билгеләп куйганнар. Театр ыгы-зыгы килә. Каникул вакытында гына булса да сабыйларны татар сәнгатенә театрларга йөртү милләткә якынайтуның иң уңышлы юлыдыр мөгаен. Мин театрларга еш йөрим. Мин Апуш театрына йөрим. Үзең артист булырга телисеңме? Әйе. Ә монда сине кем алып килде? Бабаем. Шулай булды. Подъездга чыкты Тимур. Аз гына күз салды якларына, сәлам бирде барына. Малайларга кул бирде, баскычлардан сикерде. Кызыклы Кызыклы ысул. Әсәр шигырь белән башланып китә, ә инде җиргә комета очып килгәннән соң прозага күчә. Төп герой Тимур, 9-10 яшьлек егет. Бөтен вакыйгалар төп геройга бәйләнеп бара. Ул алгы планда. Бу спектакль балаларга бик кызык булыр. Без инде монда һаман да балаларны кызыксындырыр өчен вау-эффект, үзенчәлекле яңа темалар ачып, шуларга сөйләшәбез. Шуңа күрә дә һәрбер тамашачы үзенә тагын нәрсә дә булса кызыклы табыр. Бу спектакль бик баналь бетми, бик баналь башланмый. Бу спектакль 8+, тик шуңа да карамастан да ул үзенең стиле бар, һәм дә инде һәрбер тамашачы аны карый ала гаиләсе белән килеп. Это прежде всего история красивая. И вот такой задачей было не придумывать и надстраивать какое-то что-то очень странное или что-то еще, поэтому важно для меня было очень рассказать историю. У нас замечательная команда, художник Юлия Ветрова, художник по свету Макс Бирюков, хореограф Анна Демидова, видеохудожник, композитор. То есть у нас прям огромная команда работала над спектаклем. Мы, конечно же, не только месяц работали над этим, придумывали, сочиняли музыку, решение сценографическое. Да, это был долгий, конечно, процесс. Но сами репетиции вот занимали где-то около чуть больше месяца. Спектакльнең режиссеры Тимур Шәрәфетдинов Кариев театры белән Тамга яшь режиссерлар лабораториясе аша таныш. Ул вакытта ул Американың хәзерге заман язучысы әсәре буенча эскиз ясаган булган. Тик авторлык хокуклары алырга өлгермәгәннәр. Тимур һәм комета әсәре исә башка исем йөрткән. Күп кенә конкурсларда җиңүче язучы Полина Короточның пьесасы «Вадик поет свою музыку» дип атала. Татарчага тәрҗемә иткәндә малайга башка исем эзлиләр. Бу үзе бер иҗади процесс була. Вадик бит инде ул 9-10 яшьләрдәге яшүсмер малай. Һәм без сайлый башладык. Шушы яшьтәге малайлар арасында безнең татар исемнәреннән нинди исемнәр популяр. Һәм шул исемнәрне язып чыктык та, Айдарны да сайлап карадык, Илдарны да сайлап карадык. Анда бөтен вариантларны карап чыктык. Вадик бит әле ул кыскартылган, шундый теге Вадик, дуслары арасында аталып йөртә торган исем. Шулай итеп безнең Тимурга әйләнде Вадигыбыз. Үзебезнең тарихи, үзебезнең балачакның аваздаш әсәрләрендә күздә тотып Тимур һәм комета дип атарга булдык. Әсәр заманча тел белән язылган, шул ук вакытта метафораларга бай. Монда яшүсмерләр телендәге аларга аңлаешлы сүзләр дә, балаларга кызыклы персонажлар да, гомумхалык кыйммәтләре дә урын алган. Ләйсән дигән кыз, без Тимур белән танышабыз, ташландык Икеяда һәм гомерлек дуслар булып, алар күп сынаулар аша үтеп, ызгышып, дуслашып һәм ахырдан алар дуслар ахрысы чынлап таба бер-берсен һәрчак дип тәмамлана безнең спектакль. Спектакльдә бик күп мөһим темалар күтәрелә: дуслык һәм тормышта үз урыныңны табу, яшүсмерләрнең тынычлыкка ихтыяҗы, төрле чыганаклардан, социаль челтәрләрдән агылган мәгълүмат арасыннан дөреслеккә туры килгәнен һәм файдалысын таба алу. Шул ук вакытта теләсә кемгә кушылмыйча үз җырыңны башкару, үз сүзеңне әйтү мөмкинлеге. Менә ул төп идея. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыруы һәрвакыт сезнең белән элемтәдә. Бер генә хат һәм шалтырату да игътибарсыз калмый. Җибәргән мәгълүматларыгыз өчен зур рәхмәт. Һәрвакыт хәбәрләшеп торыйк. Йорт җирләрегез имин булсын, сау булыгыз.